Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Yaşarın patron tugul bizden bizde turmuşta matur, rahat, heybet yaşaysыбыз kile. Hem hazırki vaqtda şuşu rahat, matur, heybet yaşaw ул mal bilen değil, akşa bilen. Дөресрәге без аны шулай дип уйлыйбыз. Һәм инде шуңа күрә акча күбрәк булган сайын тормышта әйбәтрәк, рәхәтрәк, җайдырак булган кебек тоела. Шушы акчаны эшләр өчен төрле усуллар бар. Кемдер бик каты тырышып эшли, кемдер урлый, кемдер алдалый, кемдер тренингларга йөри, ниндидер шәхси үсеш аркылы үтә, кемдер бизнес белән шөгыльләнә. Ә менә ислам динендә шушы акчалы булыр өчен гомумән алганда малның килү тәртибе, китү тәртибе ул ничегрәк икән? Дөрес, бу бик киң тема. Моны бәлки ачып та бетерә алмабыз. Әмма әз генә булса да бер тишек аркылы гына, бер ярык аркылы гына шулай бит бу темага күз салып карыйк әле. Мөхтәрәм кардәшләр, Муса галәйһиссәлам Аллаһ Тәгаләдән шундый сорау бирә. И Раббым ди, нишләп син ахмакларга, акылсызларга мал бирәсең ди? Акча бирәсең ди. Мәсәлән, синең күршең 3 класс белеме бар. 3 класс гына түгел инде, булай гына әйтик, 3 класс белеме бар. Хата белән яза, сүгенмичә сөйләшә белми. Әмма аңа акча керә дә керә. Син югары белемле, хатасыз язасың, матур сөйләшәсең, үзеңне әдәпле матур тотасың, сиңа акча керми. Нәрсә генә эшләсәң дә, бизнесты ачып карадың, яндың, монда да барып карадың, тегендә дә барып карадың, барып чыкмый. Нәрсә генә ачып җибәрсәң дә, юлларың ябык. Менә Аллаһ Тәгалә Муса галәйһиссәламгә әйтә: "И Муса ди, мин ди ахмакларга да акча бирәм ди, мал бирәм ди. Акчаның хезмәттән түгел, миннән икәнен аңласыннар өчен ди." Иң беренче чиратта малның, акчаның Алладан икәнен аңларга кирәк. Хезмәт, эшләү бу сәбәп, мал килер өчен. Эшләмәгән кешегә дә килергә мөмкин ул. Әмма күп очракта әлбәттә хезмәт аркылы һәм эш аркылы килә. Монсы да кирәк аның, тик ятырга кирәкми, Алла үзе бирер әле ди. Әмма эшләгән очракта да ул Алладан килгәнен безгә аңларга кирәк. Инде менә хәзер син эшлисең, тырышасың, әмма акча, мал кирми. Нишләргә соң бу очракта? Аллаһ Тәгалә шундый бер кытси хәдистә әйтә: "Минем кылларым арасында бар шундый кешеләр ди, фәкыйрьләр ди. Әгәр мин аларга акча бирсәм, алар бузылалар ди." Менә кай вакытта Аллаһ Тәгалә иманлы кешегә акча, мал бирми, иманы бузылмасын өчен. Кемгәдер акча керә башлау белән бит бузылып китәләр. Андый мисаллар безнең күз алдында бик күп. 90нчы елларда кисәк кенә акча кереп бузылып киткән кешеләр бик күп. Инде хәзер алар белән аралашмыйсың да. Элек бик яхшы дуслашып йөргән кешеләр. Кеше бузылырга мөмкин, фәхишлеккә батырга мөмкин, тәкәбберләнергә мөмкин, динен дә, иманын да калдырырга мөмкин. Менә мондый халәттә Аллаһ Тәгалә мин аларның иманнарын саклар өчен акча бирмим ди, мал бирмим ди. Ләкин шунысы да бар ди, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Минем кылларым арасында бар байлар ди, маллы кешеләр ди. Мөселман кешеләр, иманлы кешеләр ди. Мин аларга фәкыйрлек бирмим, иманлары бузылмасын өчен ди." Менә тагын хикмәт. Ягъни, әгәр дә кеше бай икән, иманда, намазда икән, Аллаһ Тәгалә аңа акчаны китереп торырга мөмкин, шулай ук. Нәрсәгә? Иманы бузылмасын өчен. Чөнки әгәр дә бүген аңа фәкыйрлек килсә, ул әйтә: "И Раббым ди, намаз укыйм, ураза тотам. Ә син менә шулай әйттең мине ди. Бәлки миңа укымаскадыр намазны ди. Бәлки миңа уразалар тотмаска, садакалар бирмәскәдер ди, мәчеткә йөрмәскәдер ди. Әгәр дә укыган сайын минем хәлем авырая икән ди, һәм ташлый динне." Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бай кешегә дә акчасын биреп тора, иманы бузылмасын өчен. Менә бу хәдистән күренгәнчә, әгәр дә сиңа мал кирәк икән, син йөрәгеңне шушы малга әзерләргә тиеш. Әгәр синең йөрәгең шушы малны кабул итә алса, син иманлы кеше булган чиракта инде, динле кеше булган чиракта, димәк, Аллаһ Тәгалә сиңа шушы малны бирәчәк. Әгәр кабул итә алсаң, синең йөрәгең үзгәрешсез калса. Ләкин шундай әйбер дә бар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Мал җитешле булсын ди." Кеше ягъни бай яшәсен дими, мал җитешле булсын ди. Шуңа күрә кемгәдер 15 мең акча да җитә, кемгәдер 150 мең дә җитми. Ул гел бурычта.
кемгәдер тиеш. Аның тормышы бер караганда әйберләре бик күп, әмма бурычлары да бик күп андый кешенең. Кредитлары бик күп. 15 мең алган кеше, әйе, аның 15 меңне ала да ул, икенче хезмәт хакына кадәр уларны тотып бетерә. Әмма ул бурычка батмаган. Тамагы тук, киеме бар, бөтен тиешле җирләренә түләнгән. Ягъни җитешле мал булган, бәрәкәтле мал. Менә мондый мал хәерлерәк күп малга караганда. Моны әлбәттә аңлаган кеше генә белә. Әмма Аллаһ Тәгалә мөхтәрәм кардәшләр шулай ук малны бирә мөселман булмаган кешесенә дә. Мәсәлән, Коръән-и Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Син ди кафирләрнең, ягъни иманы булмаган кешеләрнең малларына, балаларына, тормышларына карап көнләшмә" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Без аларның кафирлекләрендә тагын да тирәнрәк батырыр өчен бирдек буларны. Нәрсәгә, мәсәлән, кеше әйтә: "Әгәр мин дөрес юлда булмасам, мин булай рәхәт әйбәт яшәмәс идем" ди. Һәм ул үзенең имансызлыгында тагын да күбрәк инана. Ягъни мин дөрес эшлим ди. Мин бөтен әйберне, бизнесымны дөрес алып барам ди. Шуңа күрә хәзерге вакытта мин бай ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә аның хәлен тагын да авырайта. Менә шундый әйбер дә бар. Аллаһ Тәгалә байлыкны кешегә бирмәскә мөмкин. Мәсәлән, аңа яхшылык теләп. Нинди яхшылык? Фәкыйрь кеше җәннәткә ярты көнгә тизрәк керә, иртәрәк керә. Фәкыйрь кеше. Хәтта мәсәлән, пәйгамбәрләр арасында да фәкыйрь һәм авыр яшәгән пәйгамбәрләр җәннәткә беренче булып керәләр. Сөләйман галәйһиссәлам, Сөләйман пәйгамбәр соңгы булып керә. Чөнки ул алар арасында иң яхшы, иң рәхәт яшәгән пәйгамбәр. Гади кешеләр арасында, димәк, ярты көнгә иртәрәк керә фәкыйрь кеше бай кешегә караганда. Ярты көн нәрсә инде ул? Ярар, ярты көн торырбыз дисәң инде шулай бит. Бу дөньяда әйбәт яшәр өчен. Кыямәт көнендә ярты көн ул 500 ел. Кыямәт көнендә бер көн, бер тәүлек 1000 елга тиң. Ярты көн димәк була 500 ел. Менә 500 ел көтеп тора байлар җәннәткә керер өчен. Ә фәкыйрьләр инде кергән булалар. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу яктан да фәкыйрь кешегә яхшылык теләргә мөмкин, изгелек теләргә мөмкин. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә күбрәк сынау биргән сайын, күбрәк, мәсәлән, син мохтаҗ булган сайын, бу дөньяда ниндидер әйберләрне ала алмаган сайын, Аллаһ Тәгалә аны теге дөньяга калдыра. Мәсәлән, син эшәр суыңны эчә алмадың икән, ул теге дөньяга кала. Ашар ризыгыңны ашый алмадың икән, ул теге дөньяга кала. Шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, монда моңаерга кирәкми, мин фәкыйрь яшим, авыр яшим дип. Әлбәттә, бай яшәү, әйбәт яшәү ул да начар түгел. Садака бирәсең, мәчет төзисең, кешегә булышасың. Әмма әгәр дә син моңа әзер булсаң һәм бу ихлас булсаң, бер хәер бит әле. Аннан соң, мөхтәрәм кардәшләр, кай вакытта малның әз булуның икенче яхшы ягы да бар, ул әзрәк җавап бирәсең. Һәр бер тиен өчен, һәр бер күлмәгеңдәге тимә өчен дә җавап бирергә туры килә. Калган турында әйткәндә юк инде. Шуңа күрә дә бу яктан да, мөхтәрәм кардәшләр, аның үз җиңеллеге бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сиңа нинди халат биргән, шуны кабул итә белергә кирәк. Биргән икән мал, дөрес итеп куллан, садака бир, юмарт бул, шулай ук җәннәткә керәсең. Фәкыйрь икәнсең, сабыр ит, риза бул, канагать бул, һәм син дә җәннәткә керәсең. Безнең бит ахыр чиктә максатыбыз бөтенебезнең дә бер урынга эләгү безнең. Җәннәткә эләгү. Ә анда эләгергә мөмкин байда, фәкыйрдә, авыруда, сәламәттә. Бу бары безнең иманнан һәм ниятебездән тора. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.